Әхәт Гафар. Карашкылар. Зыйрат каеннарына кичкырын кара каргалар килеп кунган иде инде. Әсхаб үзләренең яшелчә бакчаларына карашкы ясап куйды. Авыл көтүе кайткан, сыер бозавы, 2 яшьлек үгез абзарга ябылган, сарык бәрәннәр урнаштырылган, таук чебеш үз урынында, үрдәк бәбкәләре тук. Акбар кушаматлы эт тыныч кына ята. 2 мәче кайда йөри икән, йөрсеннәр. Кызлары Хәдичә телевизор карыйдыр инде. Әуллары гадәннән мотоциклын төзәтте дә, кая барасын үзе чамалыйдыр тагын. Иртәгә аның соңгы имтиханы, 10-ны тәмамлый. Әсхаб шуларны уйлый да, уйламыйча да, болай гына бәрәңге белән карлыган арасындагы сажын аркылыга, 8 сажын буйлыга утыртылып хәстәрләнгән яшелчә бакчасын караштыра иде. Болай тишеләсе әйбәт тишелгән, борнаган, яфрак җибәргән анысы. Тигиртәләрен түтәлләргә үз тавыкларыннан битәр күршедәге гөлбахар тавыклары өстәп кара каргалар төшеп актарынмасынга, куркытыр өчен әнә нинди карашкы ясап куйды бит әле. Хайран тамаша, нәгүзе. Бу ни бу дигәнгә ул борылып та карамады. Ире инде, Сәгыйд, кайткан. Әсхаб юеш, балчыклы кулын күлмәк итәгенә сөртеп куйган булды. Ире кайтканда, кулын итәгенә ничек итеп сөртәсен чамалый ул. Редисканың җирдән калыккан кызыл өлеше сыман, кояшка янган сыйракларыннан тез югартын шалкандай ак төшен чак-чак кына күрсәткәндәй итеп. Сәгыйд үзенең солдат киемен элеп ясалган карашкыга ымлап, «Бу ни бу?» дип сорады. «Син», диде Әсхаб. «Күрәм, бу киемнең эшкә жарарлыгы да бар бит әле. Жарар сиңа бар, эретеп жабыштырасың да жабыштырасың. Утында ирәк булып беткән бит инде. Бетсә соң, моңынчы ул тишекләрдән төшереп калдырган нәрсәм юк әле. Тишәргә сиңа бир инде анысы». Сәгыйд хатынының күлмәк изүендәге төрән шикелле күгәреп күренгән төшкә кырын гына карап куйды да, «Анысы ярый инде», диде. «Нәрсә анысы? Ни җитмәгән?» диде Әсхаб. «Җитүе җитеп бара бугай инде анысы», диде Сәгыйд. Әсхаб күлмәк итәген югарырак күтәреп кулын сөртте дә, «Танадыңмы соң?» диде. «Нәрсәне?» дип сорады Сәгыйд. «Бу ни бу?» диде Мич. «Син?» диде Әсхаб. «Минем гвардия сержанты киемемнән башкасын тапмадыңмы ни?» «Шушысы әйбәт», диде Әсхаб. «Соң?» «Син армиядән кайткач, мин синнән курыккан идем». «Соң?» дип кабатлады Сәгыйд. «Менә тәрә, хәзер тавык, каргалар курыксын инде». «Курыксын?» диде Сәгыйд. «Бәлки алар мине яратып кунакларлардыр». Диде Әсхаб. Сәгыйд түзмәде. Су сипкечне мичкәгә чумылдырып алды да, шуннан сарымсак түтәле буйлата сиптереп узгач, кырыс төстә, «Аш пешкәнме?» дип сорады. Әсхаб тыныч, сабыр, ягымлы гына әйтеп, «Мунча да әзер инде» дип җавап бирде. Кичке тузан басылган, тулган ай калыккан, шомырт, чия, алмагачларның ботаклары төнгә каршы турайган иде. Сәгъддин соңгы тапкыр шикелле итеп сигарет суырта тарта яшелчә бакчасына чыгып басты. Ялан аяклап. Ак күлмәк ыштанлы килеш. Рәхәт иде. Шомырт, кәнәфер чәчәге, инеш суы исе килә. Абзардан тирән итеп сыер сулаганы ишетелә. Ә кысыр җирдәге кыргый чиялектә бетеп сандугач сайрый. Тын, тып-тын. Мунчала күлендә бер-берсен бүлдерми генә бакалар сайраганын тыңламасаң. Әйбәт. Әнә карашкы да ап-ачык шәйләнә. Шәп, солдат киемле карашкы. Аныкы. Торсын, яхшы. Шәлпірәйек түгел бит. Асылынып, хәлсез-әхвәлсез тормый. Сак тора.
һәр вакыт әзер булып. Мунчала күленә салып казыклаган юкә кабыклары шикелле җибергә, оннан ары таралырга, сүтелергә дигәнмени. Бигрәк тә мунча кереп чыкканнан соң. Әнә бит, ай ничек тулган. Әйе, тын. Улы Гаденәннең капка төбендәге мотоциклы сүнгәч бигрәк тә. Иеме ай дип уйлады ул. Ай, ие дисенмени инде. Ул дәшми, эндәшми. Тәгәри шунда. Май ае себеркесе белән изеп, таптап, ах дидертә чабынганнан соң, Әсхәпнең ләүкәдән әллә ишелеп төшүе, әллә күтәрелеп китүе шикелле. Сәгыйть сигаретын актык мәртәбә суырды да, анда-санда бырнаган бәрәңгеләргә таба чиертеп җибәрде. Күрде. Утлы төпчек тулган айга җиткән бер мәлне, әйе, күрде. Күршесе Вәдүтнең хатыны Гөлбахар да үзләренең яшелчә бакчаларына карачкы куйган икән. Зәңгәр күлмәк кидертеп. Сәгыйтьнең солдат киемен көтеп тә киелмәгән, туздырылмаган крепдишин күлмәген. Тулган ай нуры шул күлмәктәге түң түгәрәк ак борчакларга үтәли төште дә эреде дә бетте. Сәгыйтьнең кырыс кына саркып чыккан ике бөртек күз яшы сыман. Ул йокларга кереп китте. Ай тәмам калыккан, шомырт, шия, кәнәфер алмагачларның ботаклары кояш чыкканчыга хәтле шәлпрәйгән иде әле. Зират кайыннарындагы кара каргалар әледән-әле бер-берсен бимазалаштыргалап йоклый да йоклый. Авылда бер араны сандугач та тынып торды. Шул чакта солдат киемле карачкы «Ни хәлләрең бар соң?» дип эндәште. Зәңгәр крепдишин күлмәкле карачкы «Менә җуып үтүкләп чыгарганнар әле» диде. «Син һаман әвәлгечә икәнсең» диде солдат киемле карачкы. «Син дә шундый» диде зәңгәр күлмәкле карачкы. «Нинди?» «Мин сине өзелеп көткән, ә син кайткан көндәге шикелле». «Нинди?» «Үпкәләмә инде». Ике карачкының бер-берсенә ниһаять якынаюын, кочаклашуын тулган айгына карап торды. Җир уянып килә иде инде. Рамил Вәзиев укыды.